Исәнмесез укучылар. Урта гасырлар тарихын өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге тема Урта гасыр шәһәрләре барлыкка килү, шәһәр һөнәрчелеге. Урта гасырларның беренче 100 еллыкларында Европада шәһәрләр аз була. Ләкин 10-11 гасырларда аларның саны арта башлый. Урта гасырлар чәчәк аткан чорда Европа халыкларының тормышында һәм мәдәниятендә булган иң мөһим үзгәрешләр Урта гасыр шәһәрләре белән бәйле. 11 гасырдан башлап халыкның артуы белән бергә урман һәм сазлык мәйданнары кими. Крестьяннарның өлешчә генә булса да тимердән ясалган хезмәт кораллары була. 11-12 гасырлардан башлап заманча җигү кирәк яраклары уйлап табылганнан соң атларның хәрби эштә генә түгел, йөк ташу, җир эшкәртүне тизләтү өчен дә файдаланалар. Аларның тоякларын саклый торган догалар кулланышка керә. Зур трәнле, тәгәрмәчле, авыр сабан киңрәк файдаланыла башлый. Ул җирне тирәнрәк сукалый. Уңыш алу 2 тапкырдан да артып китә. Англиядә мәсәлән, бертеклеләрне чәчкәнгә караганда 4-5 мәртәбә артыграк җыеп алалар. Шактый күп санда башта сул соңрак җил тегермәннәре барлыкка килә. Алар ашлыкны тизрәк тарттырырга һәм онның сыйфатын күтәрергә мөмкинлек бирә. Хуҗалыкларда терлек саны арта. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Эш кораллары нинди материаллардан эшләнгән икән? Сугыш һәм эш кораллары ясау өчен металл күп кирәк була. Европада шахталар барлыкка килә, тимер рудасы күбрәк чыгарыла. Металл кыю һәм аны эшкәртү камилләшә. Тукымаларны башлыча йоннан җитештерә башлыйлар. Халыкта хәтта сарык киндерне җиңде дигән әйтем йөри. Әйдәгез, хәзер шәһәрләр барлыкка килү турында сөйләшик. Бик күп һөнәрчеләр сеньорларыннан качып авыллардан чыгып китә башлый. Яисә эш эзләп бер урыннан икенчесенә күчә. Юл шатларында, елга кишүләрендә, уңайлы диңгез гаваннарында, якын урыннарда зур монастырь стеналары һәм феодал замоклары янында король, епископ, өлкә идарәчеләре, резиденцияләре тирәсендә шәһәрләр барлыкка килә. Бу кеше күп яши торган урыннар була. Анда феодаллар кыйммәтле әйберләр, кием-салым, корал, бизәнү әйберләре сатып алалар. Бирегә еш кына сәүдәгәрләр килә. Үз хуҗалыкларындагы продуктларны сату һәм кирәкле әйберләр сатып алу, яисә сеньорга түләү өчен акча җыю максатыннан якын тирә авыллардан крестьяннар агыла. Монда һөнәрчеләр үз эшләнмәләрен әзерли һәм сата, шимал сатып ала, сәүдәгәрләр алып килгән товарларын сата һәм яңасын сатып ала. Шәһәр халкының саны сизелерлек арта, шәһәрләр саны да үсә. Шәһәр халкы һөҗүмнәрдән саклану өчен үзләре торган урыннарны канау һәм балчык ныгытмалар белән әйләндереп ала. Ныгытма өстенә койма кыра. Соңрак бу ныгытмалар таш диварлар белән алмаштырыла. Шәһәргә күтәрелмә күпер аша зур капкадан гына кирип була. Аны сакчылар һәр вакыт бик уяу саклап тора. Бары тик камау кораллары булган зур гаскәр генә шәһәр ныгытмаларын штурмлый ала. Шәһәр чын крепость. Крепость немец теленнән тәрҗемә иткәндә бург дигәнне аңлата. Урта гасырларда шәһәр халкында бюргерлар дип атыйлар. Шәһәр кайда гына барлыкка килсә дә, ул король яки феодал яисә монастырь җирендә булып чыга. Бөтен шәһәр халкы әлеге сеньорлар хакимлеге астына эләгә. Башта сеньорлар алар җирендә салынган шәһәрләрне үз канаты астына ала. Күчеп килүчеләрне түләүләрдән азат итәләр һәм базарлар ачарга мөмкинлек бирәләр. Шәһәр үскән һәм байган саен феодаллар алардан күбрәк керем алырга тырышалар. Алар шәһәр халкын хөкем итә, алардан пошлина, хөкем штрафлары, һөнәрчелек эшләнмәләре, акча һәм товарлар белән налог җыя. Шәһәр халкы сеньорлар хакимлегеннән котылырга омтыла. 12-13 гасырларда Көнбатыш Европаның бөтен илләрендә сеньорлар белән шәһәр халкы арасында көрәш бара.
Кайбер шәһәрләр озакка сузылган сугышлар һәм восстаниелар нәтиҗәсендә бәйсезлеккә ирешәләр. Франциядә һәм Төньяк Италиядә сеньорлар хакимлегеннән азат ителгән шәһәрләр коммуналар дип атала. Шәһәр халкы бәйсезлеккә ирешкәч, үзидарә сайлап куела торган шәһәр советы төзи. Франция белән Англиядә шәһәр советы башлыгы мэр, ә Германиядә бургомистр дип йөртелә. Совет суд, салым җыю һәм казна шәһәр халкы ополчениесенә идарә итә. Базар һөнәрчелек төзелеш белән җитәкчелек итә һәм тәртипне күзәтә. Шәһәрләрдә сатыла торган төрле әйберләр һөнәрчеләрнең иләрендә урнашкан кечкенә генә остаханәләрендә эшләнгән. Бар нәрсә гади җайланмалар ярдәмендә кулдан һәм тырышып эшләнә. Юкса оста үзенең клиентларын югалта. Укучылар, урта гасырларда ничек оста булып булган икән соң? Атасының һөнәре һәм осталык сере гадәттә улына мирас булып кала. Эш осталыгына өйрәнү өчен 2 елдан алып 8 елга кадәр уку таләп ителә. Улын өйрәнчеккә биргәндә, атасы аны озак елларга оста кулына тапшыра. Өйрәнчек останың өендәге ярдәмче эшләрне дә башкара. Һөнәрне үзләштергән өйрәнчеккә үз хезмәте өчен хезмәт хакы түләнә. Кирәк кадәр акча туплагач, яисә хуҗасы кызына яки аның тол хатынына иләнгәннән соң ул оста булып үзенә остаханә ача ала. Моның өчен авыр сынау үтәргә, үз акчасына алынган материаллардан эшләнмәнең иң яхшы үрнәген шедевр эшләп күрсәтергә тиеш була. Һөнәрчеләрнең уртак мәнфәгатьләре күп була. Базарда үз дәрәҗәңне күтәрү, читтән килгән һөнәрчеләр белән көндәшлектән аралау, истинлекләр һәм шәһәр белән идарә итүдә катнашу өчен көрәшү. Еш кына алар үз урамнарын булдырып янәшә урнаша. Һәр шәһәрдә яшәүче бер белгечлек һөнәрчеләре берлекләргә, цехларга берләшәләр. Укучылар, цехларда һөнәрчеләр ничек яшәгән икән, әйдәгез карап китик. Гомуми җыелышта осталар устав цех әгъзаларының барысы өчен дә мәҗбүри кагыйдәләр кабул итәләр. Барлык әйберләрне билгеле бер үрнәк буенча ясарга, рөхсәт ителгәннән артыграк станок куймаска, тиешледән артык санда өйрәнчек һәм оста ярдәмчесе тотмаска, бер-берсеннән сатып алучыларын үзләренә тартмаска. Устав бәйрәмнәрдә һәм шәм яктысында эшләүне тыя. Цех эшләнмәләренең сату бәясен һәм оста ярдәмчеләренең хезмәт хакын билгели еш кына шимал да сатып ала һәм аны осталарга бүлеп бирә. Цех башында осталар сайлап куйган старшиналар тора. Алар уставның үтәлүен күзәтәләр һәм аны бозучыларны җәзага тарталар. Лондон икмәк пешерүчесе кимрәк үлчәүле күмәч сатса, аны читлеккә утыртып бөтен шәһәр буйлап мәсхәрәләп йөртә торган булалар. Парижда һәм күп кенә башка шәһәрләрдә түбән сыйфатлы әйберләр базар мәйданындагы хурлык баганасы янында куеп күрсәтелә. Иң киң таралган җәза булып штраф санала. Цех әгъзалары бергәләп бәйрәмнәр оештыра, останың туй тантаналарында балаларын чукындырганда катнашалар. Цехның үз гербы, байрагы, зурларының үз ширкәве һәм хәтта зираты да була. Урта гасырларда шәһәрләр барлыкка килү, шәһәр һөнәрчелеге диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.